Үзебезнең республиканы яшьләрен берләштерү ниятендә оештырылган һәм ысын эстрада культураһын, үзебезнең башкорт эстраданы күтәрү нияте белән был фестиваль эшләнгән. Һәм бу бик зур эш, чөнки бик күп елдар, бик күп вакыт безнең эстрада бик түбән кимәлдә ине. Чөнки безнең эстраданы ничектер ябайрак кешеләр аңлай ине, ул баян, курай һәм башкалар, һәм башка инструменттар. Әмма ләкин бүгенге фестиваль ул елдан ел үсә, һәм бүгенге фестиваль үзебезнең башкорт эстрадының ниндәй үсешен күрсәтте, һәм бүгенге көндә бик матур результаттар булды инде рус әйтмәшләй. Һәзимтәләр булды. Шуның өчен бу фестивальдең әһәмияте культура ягыннан да һәм шул үзебезнең яшьләрдә ничектер тупландыру ягыннан да бик зур әһәмияткә лаек дип уйлыйм.